Кеше дигәннән ниндидер стереотипларга буйсынып яшәү, әлбәттә, ул синеке түгел. Әйме, киресенчә, күрәсең икән андыйны, сындырасың, үзеңнекен исбатлыйсың, син ниндидер стереотипларга буйсынып яши торган ханым да түгел, иҗатчы да түгел. Шулаймы? Беләсең, Айгөл, хәтта исбатлау да юк хәзер. Минем күңелем ничек кушса, шулай барам да барам мин. Менә әйтәләр кайбер очракта, син менә шушы адамың белән кемгә нәрсә исбатлыйсың дип. Исбатламыйм, эй! Миңа шулай кирәк. Кемгәдер нәрсәдер дәлилләп утыра торган чордан узган инде хәзер. Кем нәрсә күрәсе килсә, шуны күрә барыбер. Менә беләсеңме, мине яратмаган кеше бит хәт шунда көн сайын бәлешләр пешереп барып, син яхшы кеше дип мактап утыр, ул кешене, ул сине күңел белән яратмый икән, ул сине барыбер яратмаячак. Нәрсә шәп мин анарга ошарга тырышырга тиешсең әле. Мәсәлән. Яраткан кеше, ул сине ничек бар шулай кабул итә? Син мине күрсәң хәзер, мин йөгердем, үзем машинада кайтам, үзем көләм шырык-шырык. Без бүген съемкаларда булдык. Миннән сыер исе килә, аңкып мин бүген. Нигә шулай гына кермәдең соң булгарга? Кыз изгене өшеп кенә киттем, шуның өчен генә. Мин сине көттем, аягымда галуш кигән, яулык бөркәнгән исәне. Әйе, яулык белән, халат белән йөгерәм руль артында бит инде. Гүзәл Аликовна көлә. Мин әйтәм, хәзер менә кара, минуты белән, әгәр дә без өлгермәсәк, мин шушылай барачакмын радиога. Эй Аллам, ди, тагын мөгез чыгарып йөри дип әйтерләрме? Әйтәм, миңа барыбер. Өлгердем. Әз генә иртәрәк кайтып җитеп, киемнәрне кызы юындым, синең янга духилар сибеп килем дидем дә, шуның өчен генә. Мин яраткан Бу бит була радиосы бит, бу мин әйтәм, була йөрмәйм инде галыш белән дидем дә. Афәрин.